Алхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля алихи ва сахби аҗмаин. Әмма бәгъд. Бүген 18-нче зур гөнаһны алып китербез. Ул да булса караклык, ягъни урлау. Безнең ислам дине иминлеккә чакыра торган гаделлек дине һәм инде кешеләргә карата инде нинди дә булса зыян китерүне, аларга нинди дә булса авырлык китерүне тыя. Һәм инде пәйгамбәребез дә әйтте, мусульман шундыйдыр, аның кулыннан да, теленнән дә башка мусульманнар зыян күрмиләр диде. Һәм шуңа да менә бу караклык Кеше әйберен урлау инде бу чынлап та кешегә бик каты зыян китерә торган гөнаһларның берсе, чөнки кеше инде үзенең тырышлыгы белән хәләл кәсеп кыла инде, эшли һәм инде берәр явыз бәндәсе килеп, аның шушы кадерләп тоткан кадерле әйберен, нәрсәсен алып китә икән, кеше инде бик каты борчыла, бик каты инде бу кешегә карата зыян кылынган була. Һәм шуңа да инде менә безнең ислам динендә шушы караклыкка, урлауга карата бик каты инде җәза каралган һәм бу хәтта Аллаһы Тәгалә мондый кешене ләгънәт кыла. Мондый кеше инде Аллаһның Аллаһ Тәгалә рәхмәтен ала мондый кешедән, чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдисендә, Ләгънә Аллаһу сариқа диде. Аллаһ Тәгалә ди, урлаучыны, карак кешене ди, ләгънәт кыла ди. Ә без нәрсә дидек? Кемне Аллаһ Тәгалә ләгънәт кыла инде? Бу инде Аллаһның газабыннан имин булмаячак. Аллаһ Тәгалә инде төрле газаплар җибәреп, төрле җәзалар җибәреп, бу дөньяда да һәм ахирәт дөньясында да инде бу кешене бәхетсез итә. Һәм шулай ук шушы кеше әйберен урлау, караклану бу иманыбызның бик каты заифлеген күрсәтә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган сахих хәдистә, "Ла язни зани хина язни хуа муъмин" диде. Кеше ди, бер кайчан да камил иманлы булып ди, зина кылмас ди. Һәм шулай ук "Ва ла ясрику сарику сарика хина ясрику ва хуа муъмин". Һәм шулай ук ди, тулы иманлы булып ди, кеше ди, кеше әйберен урламас ди. Урлаган чиракта инде бу мөмин булмас ди. Ягъни загыйф иманлы шундый загыйф халәттә генә шушы гамәлне кылыр диде инде. Шуңа күрә менә бу дәлил дә инде күрсәтеп тора, иманлы, шундый Аллаһка инанган көчле мусульман мондый бозык гамәлне кыла алмас диде. Һәм кеше шушы караклыкка, урлауга килгәндә бик зур хата кыла. Кеше уйлый, кешенең әйберен генә алсаң, син карак буласың дип. Әмма ләкин син, мәсәлән, дәүләтнең әйберен урлыйсың икән яки эшеңнән берәр нәрсә инде кыстырып кайтасың икән инде, кеше моны караклыкка кертми, ә үзенә күрә бер горурлык саный. Чөнки син нәрсәләр булса да шушы эшеңнән файда күрә алдың дип. Менә бу зур хата, зур ялгышу, бу гыйлемсезлек аркасында, бу наданлык аркасында безнең бит инде таралган шулаймы? Шәһәр җирләрендә күрәбез инде теге су счетчигына магнит ябыштырып куялар, әзрәк санасын дип. Бу шулай ук караклыкка керәсең, чөнки монда хакыйкый сиңа э, тоткан суның инде микъдарын түләмисең, ә күпмедер микъдарын урлыйсың. Шушы магнит куеп инде аның инде теге литражын киметеп. Яки кеше эшкә бара да, анда инде әзрәк кенә урлап кайта. Мәсәлән, кемдер офиста эшли икән инде, кәгазь урлый, ручка урлый, анда дәфтәр урлый, шулаймы? Ул аны караклыкка кертми. Чөнки ди нәрсә ди? Ул ди миңа ди тиешенчә ди хезмәт хакын түләми ди. Шуңа күрә инде бу миңа рөхсәт ителә. Мин моны шуның белән инде үземә тиешле булган әйберне генә алам ди. Яки анда заводта эшли икән, заводта ясаган инде берәр нәрсәне анда кыстырып кайта инде. Һәм бу моны ничек дәлилли? Менә миңа инде завод манда, дәүләт мә инде золымлык кыла, тиешенчә түләми ди, яки урлый ди, минем әйберләрне. Шуның белән инде мин моны кайтарам ди. Ягъни караклыкка караклык белән җавап бирәм ди, золымлыкка золымлык белән җавап кайтарам ди. Әмма ләкин Монда Коръәннән берни аят та юк, пәйгамбәребезнең берни хәдисе дә юк, дәүләттән урларга ярый, эштән урларга ярый. Һәм инде берни галимнең дә моны рөхсәт итә торган берни фәтвәләре дә юк. Бу бары тик кешенең наданлык аркасында гына, гыйлемсезлек аркасында гына таянып эшләгән гамәлләр. Мусульман кешесе һәр вакытта да гадел, ихлас булырга тиеш. Әгәр дә сиңа карата да золымлык кылса, син аңа каратып инде җавап итеп золымлык белән кайтарырга тиеш түгел. Синең ие берәр нәрсәңне, кадерле әйбереңне урладылар икән, алар минем шушы вакытта шушы әйберне урладым дип, мин дә аларның әйберен әле урлыйм дип, караклык белән инде җавап кайтарырга тиеш түгелсең. Чөнки син шушындый гамәл кылып, син үзең дә шушындый кеше дәрәҗәсенә төшәсең. Синнән урладылар икән, һәм инде алар миннән урлады, шулай булгач мин дә урлыйм дип урлыйсың икән, син шул ук урлаучы карак дәрәҗәсенә төшәсең. Шуңа күрә бер кайчан да мусульман кешесенә әшәкелеккә әшәкелек белән җавап бирергә ярамый. Синнән урлыйлар икән, сиңа золымлык кылалар икән, кыямәт көндә ул кеше, ул дәүләт булсынмы, ул организация, эш булсынмы, фирма булсынмы, ул совхоз булсынмы, ул үзе җавап бирәчәк. Алар урлый дип, сиңа урларга ярамый. Моңа берни дәлил дә юк. Чөнки менә бу алган хәдисләр Аллаһ Тәгалә ләгънәт кыла каракны, урлаучыны дип, яки шушы мөмин хәлдә инде мусульман кешесе шушы гөнаһны эшләми дигән, бу ачыктан-ачык дәлил булып тора, нинди генә булмасын, нинди генә халәттә булмасын, караклыкның тыелуына. Аңа күрә дәүләттән дә анда суларны, утларны һәм башка төрле әйберләрне урларга ярамый, эштән дә анда эштән төрле әйберләрне урлап кайтырга ярамый. Чөнки кайбер кешеләрдән ишетергә туры килә, эштән баргач берәр нәрсә урлап кайтмасам, алып кайтмасам, минем күңелем тынычланмый дип. Чөнки көнем файдасыз үтте дип әйтә. Бәдрәфкә кереп булса да инде, теге туалетный бумага булса да урлап кайтам мин дип горурланып сөйли. Шуның белән көнем файдалы үтте дип шатланып йөрим ди. Менә бу наданлыктан чыга. Һәм Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфик бирсен мондый дәрәҗәгә төшмәскә. Шуңа күрә, әгәр дә син риза түгел икән, эшең сиңа тиешле хезмәт хакын түләми дип уйлыйсың икән, кит тә үзең нинди лаеклы, шундый хезмәт хакы белән эшлә. Әмма ләкин эштән дә бер нәрсә урларга ярамый. Һәм гомумән, ничек диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, мусульман кешесенең кулыннан да һәм теленнән дә бүтән мусульманнар, бүтән кешелек дөньясы зыян күрми диде. Син шушы караклыгың белән инде син гомумән җәмгыятькә инде зыян китерәсең. Һәм тәүбәнең дә без инде шартларын беләбез. Әгәр дә кеше берәр нинди гөнаһ кылды икән, ул тәүбә кылырга тиеш. Без санап киткән алдагы дәресләрдә инде иң беренче без ихластан шушы тәүбәгә килергә тиешбез. Икенчедән без үкенергә тиешбез шушы гөнаһны эшләгәнгә инде. Һәм өченчесе инде без туктарга тиешбез шушы гөнаһны эшләүдән инде. Дүртенчесе инде без э, төпле карар чыгарырга тиешбез, бүтән бу гөнаһка кайтмыйбыз дип инде. Һәм бишенчесе нәрсә дигән идек? Без шушы тәүбәнең инде вакыты чыкмау. Яки инде җаныбыз шушы бугазга җитсә, безнең инде тәүбәләребез кабул булмый. Яки кыямәт көне килеп җитсә, шулай ук тәүбәләр кабул булмаячак. Шуңарча хәтлек безнең тәүбәләр кабул була. Һәм менә бу караклыкка тагын алтынчы шарт өстәлә. Менә бу бүтән гөнаһларга 5 шарт булса, тәүбә кылыр өчен, шушы караклыкка тагын алтынчы шарт өстәлә. Без урлаган әйберне кире кайтарырга тиешбез. Әгәр дә тәүбәбез кабул булсын өчен. Менә бу алтынчы шарт үтәлгәндә генә безнең шул вакытта инде караклыкка карата тәүбәбез инде кабул була. Берәр кешенең анда урладың икән, акчасын анда бүтән төрле берәр башка әйберен син моны инде кайтарып бирергә тиешсең. Әгәр дә син берәр нинди э, матди әйберне урласаң, әйтик анда магнитофон манда яки берәр китабың булсынмы, һәм башка мисаллар китереп була. Һәм ул бүгенге көндә синдә юк ди. Син аңладың, яки исламга килдең ди, шушы дин юлына бастың ди, һәм инде искә төшә башлады. Шул вакытта шундый әйбер урладым, бу вакытта шундый әйбер урладым. Син бүгенге көндә ул әйберләр синдә юк. Галимнәр әйтә, син шушы микъдарда инде акча белән кайтарырга тиешсең ди. Шушы әйберне инде. Яки инде ул кеше кичерә икән, син инде әйтәсең, мин синең шул вакытта әйбереңне урлаган идем, менә мин сиңа күпме акча тиеш дип. Әгәр дә ул кичерә икән, ярар, кирәкми инде, мин гафу итәм сине, кичерәм дисә, бу вакытта синең өстенә шулай ук бурыч төшә. Шушы ук шартка туры киләсең инде. Әгәр дә кеше юк, кичермим, кайтар дисә инде, син шушы акча микъдарында шушы әйбернең бәясен кайтарырга тиешсең инде. Шул вакытта ана шушы синең инде тәүбә кабул була. Шуңа күрә галимнәр әйттеләр, менә бу тәүбәнең алтынчы шарты өстәлә, алган әйберебезне без кайтарырга тиешбез инде. Яки анда акча белән, яки инде була икән шушы алган әйберебезне инде. Шуңа күрә кем тәүбәгә килә, шушы алтынчы шартын да инде үтәргә тиеш. Һәм инде галимнәр әйтәләр, шушы урланган малдың ди бәрәкәте булмый ди. Әгәр дә бер нәрсәне урлады икән, шушы малда берни бәрәкәт тә булмаячак, киресенчә инде 1000 урласа, ул 10000 итеп чыгачак диләр. Ә берәр кешедән монда 1000 акча урлады икән, 10000 итеп чыгачак ничек итеп? Аллаһ Тәгалә берәр авырту җибәрә аңа. Һәм ул больницаларга йөри, операцияләр ясата, анда дарулар ала ала, ул шушы 10 меңнән дә артык итеп чыгып китәчәк. Шушы шушы малдан Аллаһы Тәгалә бәрәкәт бирмәячәк һәм артыгы белән чыгачак. Шуңа күрә галимнәр әйтте, менә бу урланган малда, караклыкта ди, шушы малда ди, берни бәрәкәт тә юк, киресенчә артыгы белән синнән чыгачак диде. Шуңа күрә сакланырга кирәк, кешенең малына һәм инде дәүләт малына булсынмы, эштәге малгамы кызыксынудан сакланырга кирәк. Һәр вакытта да гадел булырга кирәк, беркайчан да җәмгыятькә, кешеләргә зыян салудан инде сакланырга кирәк. Һәм Алла субхана ва тааля инде безгә тәүфик хидәят бирсен, аның ләгънәтенә ләкмичә, ул кушканнарны гына үтәп, ул тыелганнардан гына тыелып, ул риза булган, ул яратканнан гына гамәлләр кылып, һәм инде ахыр чиктә инде Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен һәр барчабызга да. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла иляха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.